Исәнмесез. Бик алдынгы фикерле бер дустым әйтә. Хәзер гәзит, журнал, китап укып тору, телевизор карау татар телендә, радио тыңлау файдалы түгел, чөнки аны беркем дә карамый да, тыңламый да, укымый да. Кирәк булса, аны интернеттан табып була ди. Ризалашмадым бу фикер белән һәм дәлилләр китергә тырыштым. Мин әйтәм, укыдыңмы менә соңгы вакытта чыккан язмаларны? Хәбәрләрен һәм фикерләрен хәзергә юк әле ди. Ягъни, менә бу минем каршымдагы гәзит журналлар, аларның электрон варианты, сайтлары бар, порталлары бар. Һәм аларның эчтәлеген шушыннан да укып була, зур компьютердан да, ноутбуктан да укып була, айпадтан да карап була. Бүген булмаса иртәгә куяла уланды, ләкин нишләптер безнең җәмәгатьчелек шуны шушы нәкъ шушы әйберләрен карамаганнар да. Укымаганнар да әбит кызганыч кешеләр хезмәт салганнар һәм анда кызыклы һәм мөһим вакыйгалар турында сөйләнә. Һәм аны мин үз кулыма тотып, актарып, рәхәтләнеп карыйм һәм дусларыма күрсәтәм. Ягъни мин искелек ягына тартам сезне. Эш биданың нинди носитель, нинди материалда таратуда түгел мәгълүматны. Нинди мәгълүмат, нинди фикер, нинди эчтәлек барлыгы турында. Әгәр дә ул эчтәлек булса, аны видеога да куеп була, интернетка да куеп була, радиодан да сөйләп була, сайтка да куеп була. Менә мәдәни җомга газетасы, без бит инде Иваннар көзгесендә татар милләте турында иң мөһим мәкаләләргә игътибар итәбез. Мәдәни җомганың бу санында андый материаллар бар, ләкин мин барысын да әйтеп тормыйм. Ояз ага томнары дигән язмада Ояз Гилязев, аның китабы, аның венгер телендә тәрҗемә ителгән китабы, аның тормыш иптәше Нәкия ханым белән венгер дусты Арпад Галгоци, улы Искандар Гилязев, Миләүшә Хабетдинова белән тагы басып тора Нәкия ханым. Ягъни бу инде татар милләтенең язмышын аңлаган кеше һәм бу газета моны игътибар итә. Шак катыргыч дип әйтер идем мин яшьләргә, менә бу генерал турында язманы. Кырым татарларын яклаучы генерал. Әйе, генерал Григоренконы хәзерге яшьләр бәлки белмидер дә. Пётр Григоренконы 60-нчы, 70-нчы, 80-нчы елларда белмәгән кеше булмагандыр. Чөнки ул сугышта, сугыш кайтканнан соң һәм хәрби училищедә укытучылык иткәннән соң кеше хукуклары саклау юлына баса һәм фаш итә. Никита Хрущев сәясәтен, халыкларга карата җинаятьләрне һәм кырым татарларын яклап чыгышлар ясый, Андрей Сахаров белән бергә алар халыкара җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итәләр, аның өчен аларны утыртып та куялар. Акылдан шашканнар итеп хастаханәгә дә ябалар, ләкин ул бирешми, аны чит илдә калдырып, паспортыннан мәхрүм иткәннән соң ул Америкада кала, перестройка башлангач аны Горбачев яңадан гражданлыгын да кайтара, генерал-майор дәрәҗәсендә кайтара, монсы Борис Ельцин, һәм ул акланып вафат була. Кырым татарларын яклаган совет генералы, рус кешесеме, украин кешесеме, Пётр Григоренконы хәтта Казанда да утырган икән, шундый теге махсус төрмәдә дип әйтәләр. Һәм аны табиблар бер вакытта да акылдан шашкан дигәнен дәлилле алмаганнар, киресенчә ул сәламәт дигәннәр. Ләкин дөресен әйткән өчен аны акылдан шашкан дип йөрткәннәр. Һәм бу турыда кызыклы, мөһим материал мәдәни җомганың бу санында бар. Марсель Галиев Максим Горький турында бөек әдип дигән зур мәкалә язган, аның беренче өлеше куш биттә. Ул Казанда укыган Алексей Пешков, Максим Горький нинди бөек кеше булган, нинди кызыклы шәхес безнең Казанда, һәм аның музее бар. Мәдәни җомга, мәдәни кешеләргә Максим Горькийга бүгенге караш, Казан карашы, татар язучы күзе белән карап әйтелә. Башкорт милләтеннән чыккан Камал театрында эшләгән артистка Гөлсем Исәнгулова турында материал бар монда. Һәм Шепкинчыларның икенче төркеме, Шепкин дигән училищедә укып кайткан артистларның икенче төркеме турында кызыклы материал бар. Һәм дә шул уксанда кирәк бит. Инде декабрь бетеп барганда, бәлки шушы әбүнәчеләрне дә кызыктырыгадыр, бәлки шулай барадыр хәзер сәясәте газетаның. Чыңгыз Айтматовның әнисе Нәғимә ханым турында киләчәккә кайту дигән язманың Фәүзиә Бәйрәмова иҗат иткән аны дәвамы документлар тарафыннан ярдәмендә ачыла торган язма бирелгән монда. Мәсгүдә Шәмсетдинова, ул Америкада яши. Ул үзенең язмасын атаган төрле-төрле бүлекләрдән Урал итәгеннән юл,
Американы ул минем мәгарәм дип атый. Телләр белсәң дөнья ачыла ди. Татар исән һәм көчле ул дип әйтә Мәсхүдә Шәмсетдинова. Әхмәт Хади һәм Садри Максудиларны искә алу чарасы турында шуннан язма бар. Мәдәни җомгада хәлләр шундый. Безнең газет дигән хәтерлисез ул гадәттә шулай ук хокук саклаучыларны күбрәк саны беренче биттә куелган баш исемләргә генә күз салыйк. Кечкенә кешеләр җыены үтте. Монда инде хокук яклаучылар кечкенә дигән куштырнак эчендә шундый зур эшләр белән йөрүче сәясәткә башкан кешеләр турында президент булмаса нишләр идек? Безнең халыкка имам кирәк түгел дигән язма бар, ягъни ишраклы түгелдер күрәсең. Муллалар бар, имамнар бар, ә аларны асрау турында уйлаган кеше хәзергә юк. Һәм башка шундый мәкаләләр безнең газетта бар. Шәһәри Казанны яш искә алабыз. Укучысын эзләп авылларга китә дип әйтәбез. Бу юлы Шәһәри Казан шәһәрдә дә тема бар татар журналистына дигән хакыйкатьне расларга тырыша. Һәр йортның үз кыш бабае дигән язмада кыш бабайлары күпме тора. Кар кызы белән бергә алар 2000 чамасы диләрме инде, кимрәкме, артыгракмы? Түләсәң, заказ белән киләләр икән. Хәтта Азат Тимиршаех дигән безнең халык җырчысы бар. Ул узган елларда 15 тапкыр бер көнгә барган заказ буенча. Хәтта 27 тапкырда барган чаклар барган. Халык шуны да ярата. Бигрәк тә билгеле талантлы кешеләрнең дә кыш бабай булып килүе кызыклы. Шул ук Шәһри Казанда Илдар Сәгъдәшин белән әңгәмә. Нәшрият директоры аудиоверсия китапларының аудио варианты турында, тыңлый торган китаплар турында сөйли һәм аның хыялы барлык китапларны да аудиога әйләндерергә һәм укый алмасагыз, укырга теләмәсәгез, вакытыгыз булмаса, тыңлый аласыз дигән өндәмә бар. Хәзергә әле бу аудио китаплар артып бара, рәтен белеп тыңлаучылар җитәрлек түгел дип ишеткәнем бар. Шуңа күрә игътибарыгызны җәлеп итәдер Шәһри Казан газетасы. Без бу сәхифәдә калын газеталар турында сөйлибез, ләкин журналлар да калын бит. Мәгариф журналы. Ике соңгы санда карасак, без аның берсендә ноябрь санында Мәгарифне үстерү институтының яңа директоры Людмила Нагуманова белән әңгәмә. Бу журналны кулга алуның тагы бер сәбәбе бар. Декабрь айындагы истәлекле көннәрне ноябрь айында ук чыгарган Мәгариф. Анда зур кызыклы вакыйгалар булган. Игътибар итегез. Календар, милли календар куелган бу журналда декабрь айыныкы ноябрьдә. Мәгариф журналының декабрь санында шулай ук кызыклы язмалар бар. Рауль Файзуллин, халык шагыйре, үзенең китабын күрсәткән ратушада бик кызыклы китап чыгарганын, гомер калейдоскобы дигән, менә шул китап турында һәм тормыш турында Рауль Файзуллин белән әңгәмә куелган монда. Укытучыларга кирәкле мәкаләләр, методик киңәшләр, алдынгы тәҗрибә күрсәтелә Мәгариф журналында. Бик кызыклы профессионаллар өчен, әгәр дә инде татар теле укытучылары, татарча укучылар һәм монда русча язылган булса да башка предметлар буенча да укытучылар өчен Мәгариф дигән татар исемле инде татарча русча чыга торган журнал бар ул. Аның җитәкчесе Сөмбел Таешева шулай ук багып тора гаилә һәм мәктәп дигән журналны да. Бу журнал исә гадирәк кешеләргә, безнең белән сезнең кебек бала үстерүчеләргә, бала караучыларга, мәгарифәтне таратырга тырышучыларга юнәлтелгән. Бу санда Илмира Илшат Валиевләрнең гаиләсе тышлыкка куелган һәм башка Гали Җәнәп укытучы, белем учагы рубрикаларында безнең заман герое, йолдызлы гаилә, мичтәп шәбеләзек, менә шундый тормышчан әйберләр турында языла һәм мондый мәгарифәт кирәктер ул. Мәктәптә дә, ата-аналарга да. Шушының ике санында менә шул әйберләр күрсәтелә инде. Гаилә һәм мәктәп һәр игәдә барып керсә, бәлки безнең татар телен өйрәнү, татар телен өйрәтү мәгълүматны яшьтән балаларга бирү ата-аналар аша уңышлырак китәр иде. Ә хәзергә шуның белән сау булыгыз.